Җомга кичләрегез күңелле, матур үтсен дигән теләктә җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз. Бу атнада кемнәр үзләренең гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтә, сезнең барыгызны да ихластан котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән бәхетле булып яшәгез дибез. Ә хәзер әйдәгез тапшыруыбызга килеп ирешкән котлау хаты белән танышабыз. Исәнмесез, Саба дулкыннары хезмәткәрләре. Сезгә язуыбызның төп сәбәбе 17 октябрьдә Байлар Сабасында гомер итүче әниебез Абдуллина Наилә Гәрәй кызының 60 яшьлек юбилее дип башлана котлау хаты. Моннан 60 ел элек гүзәл табигатьле Каскаш елгасы буена урнашкан кечкенә генә Мәртин авылында Гәрәй белән Рәшидә Вакказовлар гаиләсендә нәни кызчык дөньяга килә. Кызларына Наилә исеме кушалар. 5 егет арасында бердән-бер яраткан сеңел апай булып үсә ул. Урта мәктәпне тәмамлагач, югары белем ала. Эшкә тәрбияче булып, балалар бакчасына урнаша. Балаларга бөтен җанын, җылысын, ныклы тәрбия биреп, үз хезмәтен яратып, гомер буе бакчада эшләде әниебез. Мәхәббәтен дә ерак эзләп йөрми. Бергә укыган, бер партада утырган авылдашы Гаян белән матур гаилә төзиләр. Тормышны тагын да ямьләндереп, бер атлы 3 мәхәббәт җимешләре балалары туа. Иңне иңгә куеп, күркәм генә гомер көзенә кереп барганда, язмыш урталай бүлде дә куйды тормышыбызны. Ачы язмыш әниебезне бар канатсыз калдырды. 10 ел элек әтиебез Гаян вафат булды. Әниебез бу язмыш сынавыннан сынмады, сыгылмады. Үзе барган юлдан сабыр гына алга атлады. Безне, балаларын, үзенең көчле рухлы булуы белән сокландырды. Әти, әни назын бер тигез бүләргә тырышты. Әниебезнең туганнар арасында да абруе зур. Абыйсы, энеләре, кинендәшләре аны әбиебез Рәшидә урынына калган әниебез дип бик хөрмәт итә. Әниебезнең йөзе һәр вакыт ачык, күңеле бик киң, ул туганчыл һәм олы йөрәкле. Әниебез, безгә биргән назың, тәрбияң һәм барсы өчен дә 1000 рәхмәт сиңа. Кадерле әниебез, сиңа озын, имин гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны теләп калабыз. Туар таңнарың һәр вакыт аяз, шатлык белән күмелгән булсын. Һәр вакыт якты йөзең, сабыр, тырыш, ярдәмчел булганың өчен рәхмәт сиңа дибез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең безгә тормышта яшәргә ярдәм итә. Һаман шулай безгә терәк булып тор әниебез. Алдагы тормышың муллыкта, тынычлыкта, сәламәт булып, балаларыңның, оныкларыңның игелекләрен күреп яшәргә язсын. Кадерле, хөрмәтле кеше булып, гомер ит әле әниебез безнең арада. Амин. Син бит әни өйдең яме, ә тормышта олы бер терәк. Сәламәт бул, озак яшә. Син бит әни безгә бик кирәк. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән, озын гомер белән яшәүеңне генә телибез. Без телибез сиңа бәхет, әни. Һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү бәхет бит ул безнең эчендә. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың. Һәм бүген дә моны аклыйсың. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, шатлык, ак бәхетләр безнең сиңа әйтер теләкләр. Яратып балаларың Айсылу, Айнур, Алинә, киявең Раил, киленең Ләйсән, оныкларың Рим, Азалия, Азамат, Динә, Ясминә. Бу теләкләргә әбиебез Сәйдә, кода-кодагыларың һәм барлык туганнар да кушла дип тәмамланды котлау хатын. Байлар Сабасында яшәүче Наилә апа, Абдуллина, гомер бәйрәмегез, туган көнегез котлы булсын. Балаларыгыздан игелек күреп, рәхим, шәфкать тыеп, бик бәхетле булып яшәгез. Саулык,
сәламәтлек телибез үзегезгә. Үйрәттең безне яшәргә, тормыш кадерен белеп, килгән авырлыкларны да үткәрә белдең көлеп. Шәчтәлеген насыйп асанда, югала бүтән хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Шәчтәлеген насыйп асанда, югала бүтән хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Yaşadın gel bizning üçün, uylarında gel bala. Senin kebek merhametli olsa idi her ana. Şaştaniga nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barысы üçün әнкәй сиңа мең рәхмәт. Әнкәйләр кызны искә төшереп утырыгыз. Бәлки кайткач шалтыратырсыз, күчтәгә җибәрсәгез дә артык булмас. Һәр вакытта янәшәдә яшәсәң иде шулай. Uzun ömür birsə idi, бүләккә сиңа Ходай. Шәчтәлеген насыйп асанда, югала бүтән хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Шәчтәлеген насыйп асанда, югала бүтән хәсрәт. Barысы üçün әнкәй сиңа мең рәхмәт. Барысы üçün әнкәй сиңа мең рәхмәт. Бүгенгә җырлы бүләк тапшыруын шушы урында төгәллибез. Сездән килер көндә дә якыннарыгызның бәйрәм шатлыгын уртаклашкан, матур эчтәлекле, ихлас теләкле котлау хатлары көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Сау булыгыз.